Хаумығыз хөрмәтле телевизор қараусылар хедде башқұрттар тапшыруын әдірләусі жади түркім, һәм оны алып барусы Рафиқ Ахмачин сәлемләй. Бүгін тапшыруда. Егеттер олар үткәс армияға барырға тиеш, қыздарды хақларға тиештер. Красноусол ауылында карате кикусинкай бойынша асық турнир өтті. Мен жырақ түгіл мектепке, мен тәрәзеден генә көріп қарап тұрам. Жыласы келе қазір. Сақмағош районының Яңа Қарияуды мәктәбі филиал гына булып калдырылган. Мәктәптәрдә хотя бы бер класс асыргары. Силәбе өлкәһе Кызыл районы башкортлары милли мәнфәгать хагында. Әне минем Урсай, күрше Урсай авылынан, мен инде уйлап берим шушы йөрмиләрдәндер дип. Татарстан Республикаһының Аднакай районы Әлкәй авылы тарихы. Сталинны күрдем, Сталин белән өйләшкәнмен. Миңа 5 яшь итенә бирдем. Үзбәкстанда яшәүче милләттәшебез менән Skype аша әңгәмә. Красноусол ауылының икенсе ханлы мәктәбендә карате кикусинкай бойынша асык турнир үтте. Ак Билбау дип аталган ярышта республиканың 10-га якын район һәм калаларынан балалар һәм үсмерләр катнашты. Безнең иҗади төркемдә яшь спортчыларның тәүге һынавын күзәтте. Йылдарда Японияла барлыкка килгәне был спорт түрі Рәсәйдә тиз танылу таба. Көнсыгыш халыкларының дөньяви карашын, мәдәниятен сагалдырган Киокусинкай башкортларның да күңеленә хуш килә. Каратыны хайланыгыз. Бізді хақлау үшін, самарашиды. Бүгінді хақлар үшін. Әне үшін һез башка төр спортта хайламаныгыз? Тап каратыны хайланыгыз. Бұл сонда қол менен гына каратында қол һәм аяқ менен. Миңа карата оқшаймын. Программалар күп карате турында караймын. Егеттерге спорт менән шөгыльләнү кирәкме? Әйе, кирәк. Ниесе? Чөнки егеттер улар үткәс армияга барырга тиеш, кызларды хакларга тиештер. Киокусинкай япон телендә бөек хакыйкать дигәнне аңлата. Каратының бұл түрі иң авырдарыннан һынала. Унда тик бер генә алым, кул менән башка һугып куела. Бидин контактный карате дип аталат. Ундур төр каратынан бидин мына 3 түрі генә карате контактный каратылар. Армия хезмәтен әзерләгәндә минем малайлар бөтәһле кайталар да рәхмәт укыйлар. Күбесе спецназ, МВД, десантниктер войскала служителләр шундый мәктәпләрдә служитеп кайталар. Шул кайталар да мына ярдәм итте диләр. Башкалала Киокусинкай федерацияһы 30 елдан ашу эшләй. Шулай да бәләкәй авыл касабаларының күбеһендә каратының был түрі киң таралмаган. Красноусолга ла ул 2 ел элек кенә килә. Шуңа карамастан оештыручылар республика кимәлендәге ярышты монда үткәрергә карар итә. Бұл біздің сара 200 еллыкка башкортларның 200 еллыгына французга каршы сугышына арналайынды. Ни өчен шундый тематика куйдык? Ул тематика давно біздің башкортлар біздің спортта дигән хымаграк программа эшләргә булган. Карате дигән неме юк иде. Мин аны әллә ничә ел лагерьларда, Дубки лагерында килеп яттым бит инде. Шул лагерьларда килеп ятканда мин уйлай торган, менә шундый база, әйбәт база, ничә монда булмаска тиеш. Шуның өчен күсеп мин монда килдем. Республиканский уровне бит база сәргә итәбез монда.
центр, бүтін Россияны сақырға айтабыз Аллабыз. Семинарлар өткәріге, спортивно-оздоровительный лагерьлар сәрге айтабыз. Рәис Мөлөков Кинья улы Ильясты ла Киоку Синкай секцияһын алып килгән. Өс бала атаһы спорттың яшь буынды урамдың кире тәсиреннән һаклай алуына инанган. Мында көрәш тә бар, волейбол, баскетбол бүтән үйләре бар. Нол каратын һарагыз, каратыга тиде. Та Илдар Якубовичтың нинә бик әйләмал бара булды. Мына секцияларга килгән сакта бик күп балалар йөри. Хавык дип тормайлар, без барһала йөриләр бик каратыга. Секцияга егетләр менән бер рәттән кызлар да йөри. Киоку Синкай гүзәл заттарның мәскәлегенә кире тәэсир итмәй, киресенчә, физик һәм рухи үсеште бердәй тәэмин итә тиюлар. Стала более дисциплинированно, распланирую свое время заранее. Заранее думаю, как спланировать день так, чтобы успеть на занятия и школу. Ну, коллектив у нас не очень большой, но очень дружный, все уже давно друг друга знают. Конечно, бывает много ребят, которые приходят и уходят постоянно, потому что здесь немногие остаются надолго. Но те, кто остался, то действительно уже в них есть большая уверенность, что они поддержат, если что-то не так. Здесь довольно-таки неплохо заниматься, у нас здесь хорошие условия. Школа недалеко от моего дома находится, поэтому очень удобно. Турнирда катнашучыларның каратыла тәҗрибәһе аз булһа ла, ярыш кызу барды. Жюри әгъзалары ташлама яһаманы. Яшь спортчыларга татлы еңү минуттарында еңелү газапларын да кисерергә туры килде. Ярыштың һөдемтәһе ниндәй булуга карамастан майданга сыгыусы һәркем батыр. Чөнки улар насар кылыктарды, алама гадәттәрде һәм курку хисен еңгән. Башкортстан президенты Мәгариф министрлыгына сыгымдарды 20%-ка кыскартырга буйрды. Республика итәкчесе бул мәсьәләне мәктәптәрдә ябу юлы менән хәл итмәскә кушала, киң мәгълүмат саралары көндә тиерлек билем усактары ябылуы турында хәбәр итә. Сакмагыш районының Яңы Карьяуды авылы халкына был бәләне үз мисалында кисерергә туры килде. Йөздә 14 еллык тарихлы Яңы Карьяуды мәктәбенең икенче катына хәзер экскурсия гына күтәреләләр. Вакытында беренче баскыч хезмәт мәктәбе, мусулман мәктәбе, рус-башкорт училище дип аталган мәртәбәле билем усагы Яңы Балтас урта дөйем билем бирү мәктәбенең филиалы гына булып калган. Күңелгән авыр инде, авыр. Ничек сүз белән аңлатырлык түгел, кергәч просто йөрәкләр үзгәләнә. Буш камитларны күрү элек гөрләп торган мәктәп шушындай хәлгә килү кызганыч. Хәзер битендә оптимизация дигән юнәлеш беренче урында бара. Җимерү, юкка чыгару элек-электән килгән инде ул безнең. Башта җимерәбез, аннан яңадан төзибез. Мин җирак түгел мәктәпкә, мин тәрәзәдән генә күреп карап торам. Җыласы килә хәзер. Кызганыч. Безнең гадәткә кергәндер инде бер стройта без батабыз. Тагын батмас, тагын фина акча юк. Авылдың абруйлы какалдары ветеран укытучылар бигрәк тә музей язмышы өчен борчыла. Тотыш авыл тарихын сагылдырган кумарткалар ташландык хәлендә. Етмәһә мәктәптең башка яһаздары, техник корамалдары менән бергә музей әйберләре Яңы Балтас мәктәбенә күчерелгән. Шушында күп еллар дәвамында эшләгән кеше буларак та мин бик нык дөресен әйткәндә кайгырам. Чөнки үзебезнең эшләнгән, тупланган материалларның төрле якка таралуы, югалуы борчый һәм шул ук вакытта тарих югала дигән сүз. Тарих югала. Халыкның киләчәге югала. Чөнки мәктәп яктылык чыганагы, билем чыганагы, уку чыганагы. Әгәр дә инде мәктәп булмаса, әкренләп яшьләр дә китәр дип уйлыйм. Инвентарларны менә бу филиал гына икән, төп мәктәп калып киткәннәр икән Балташка дейдиләр. Менә музейдагы әйберләрендә, кабинеттагы әйберләрендә барысында менә 100 еллыкка бирелгән бүләкләр дә анда киткән икән. Ләкин тырышканда калдырып булыр дип уйлыйм мин мәктәпне. Тырышканда яңадан торгызып булмас микән? Бездә бит яңадан менә яшьләр
bir семьяда 5 бала бар, бірсінде 3, менә әле тагын 1-2 семьяда туарга тора. Шулай бәлки яңадан мәктәп ачылса, яшьләр дә китмәс иде. Яңы Карьяуды мәктәбе бинаһына 25ләп кенә ел. Ул кала мәктәпләреннән бердә калышмай. Кирбестән һалынган. Төзелеше шартлары буенча яңа талаптарга тап килә. Махсус яһазландырылган кабинеттар да бар. Әмма әлеге көндә 2 генә бүлмә кулланыла. Ошо тар гына мөештә 9 укучы менән бергә укытучылар тиякләнгән. С помощью жабр рыба дышит кислородно растворенной в воде. Бинаның бер ягы өлеше балалар баксасына бирелгән. Бында сабыйларның айрым йокы, аш, ял итү бүлмәһе бар. 16 баланың бер төркемдә шөгыльләнүе әлбиттә тәрбияселәр өчен авырга туры килә. Етмәһә, башкорт балалары туган телен, мәдәниятен өйрәнүдән мәхрүм. Дәресләр, түңәрәктәр башлыса рус телендә алып барыла. Әмма быга тиклем урындан урынга күсеп йөрергә мәҗбүр булган хезмәткәрләр зарланмай. Кая безнең кулларыбыз булдымы? Әйдәгез, яшердек кулларны, яшердек. Где мои ручки? Где они? Әйдәгез, әле кая минем кулларым, эзләгез, карагыз әле. Юкмы? Карадык. Менә балалар, вот мои ручки. Кескәйдәргә ниһаять кулайлы бина табылуы куаныслы. Әмма уңайлы балалар баксаһы булды дип шатланучы ата-әсәгә киләсәктә сабыена тиешле белем бирү мәсьәләсе тора. Силәбе өлкәһенең көньяк-көнсыгыш сигендә иң әүдем милләттәшләребез Кызыл районында яшәй дип әйтә алабыз. Башкортстан белән сиктәш калган 2 райондан айырмалы рәвештә бында башкортлар курултай төзегән. Безнең хәбәрчеләр асаба халыктың милли мәнфәгатен кайгыртучы оешма эшмәкәрлеге белән якындан танышты. Кызыл касабаһы 1743 елда башкорт менән казак халкын айырып торучы калга буларак барлыкка килә. Адак ул башкорт ихтилалдарын бастыручы батша гаскәренең терәк станциясына әйләнә. Әмма ак батшаның максаты тормышка ашмай. Был 2 халык һаман да дус, тату яшәй. Улар күптән түгел мәсҗид төзергә карар итә. Безгә даже менә йер бирмәйләр мәсҗид төзергә. Уже 20 ел без менә райцентрда бьемся и никак бездә не получается. Бирәләр свалкала. Первый раз вообще свалкала бирәләр. Сход мында собирательләр, что население якобы против христиандар против. Ну, он да, против 2 кеше авылда. Кызыл касабаһы халкының изге ниятен Рәсәй мусулмандарының Курган һәм Силәбе өлкәһе буенча дини идаралыгы итәкчесе Сибай Имам Хатибулла хуплап сыга. Әмма район чиновниклары был изге эшкә аяк салып маташа. Хакимият хезмәткәрләре христиандар каршы дип хылтанып, махсус комиссия төзи һәм өйдән өйгә йөреп култамга йыя. Уны үттеләр, әйтәләр, пусть строит, что, кому мешает? Азан будет играть, пусть играет. Наоборот, настроение у людей будет. Районда бер вакытта ла һабантуй үткәрелмәгән. Шулай да милләттәшләребез урыс байрамдарында катнашып, халыкты башкорт мәдәнияте менән таныштыра. Әмма курултай әгъзалары әлегә балалар баксаһында мәктәпләрдә башкорт төркемнәрен классын асу турында үз дә кузгатып булмай ди. Мәктәпләрдә хотя бы 1 класс асыр кирәк. Детский садикта обязательно хотя бы группа булган башкорт теле, чтобы башкорт телен онытмас кирәк. Өстән буга помощь уны эшләргә була. Менә безнең районда бар Казбахский сельское поселение, школа бар онда. Класска ясыйнһаң, в основном онда казактар, мусульмандар утыралар. Мусульмандар, урыслар аз. Менә гранитный тоже әйтәләр. Класста в основном башкортлар ди, казактар. А урыслар уже аз. Рәис Муллаян улы Кызыл касабаһында туып үткән. Бар хезмәтен район тормышына бәйләгән ул. Хаклы ялга сыккас район башкортлары курултайын җитәкләй башлай. Башкортстандан килгән делегация был бурыстыуга 15 ел элек ышанып тапшыра. Быел Кызыл касабаһы 270 еллыгын билдәләй. Касымов тарысында быелгы ел юбилейларга бай. Гаилә башлыгына 60, хуҗабикәгә 50 яшь тула. Рәис Муллаян улының курултайдың җитәкләүенә лә 15 ел була.
Туған яқты үйренүүчүлөрдүн әүдем эшмәкәрлеге һөҙөмтәһендә Татарстан башҡорттары үҙҙәренең тарихи асылына ҡайта. Мәсәлән, Хамар, Ҡаҙан, Өфө архивтары документтары нигеҙенә таянып, Аҙнаҡай районының Әлкәй ауылы тураһында китап нәшер ителгән. Был хеҙмәт буйынса башҡа ауылдарда үҙ шәжәрәһен төҙөй. Киләһе яҙма Әлкәйҙән әҙерләнде. Мин үземнең тормош иптәшем Миләүшә белән Әлкәй тарихын өйрәнеп киткән идек. Бер нинди финанслаусыз, бер нинди ярдәмсез, үз кешебез белән, үзебезнең шартларда гына, инде иш шартларында гына шундый бер китап чыгардык, Әлкәй тарихы дип. Менә бу авылның, Әлкәйнең халкы әле белмидер дә иде. Авылның исеме Әлкәй дип йөриләр инде бөтен халык бит. Уфада менә табылган документлар буенча әле бу Әлкәйнең борынгы исеме Төлке чапкан дип аталган. Аҙнаҡай районының Ыҡ йылғаһы буйы ауылдарына Юрмый ҡәбиләһе башҡорттары нигеҙ һалған. 17-нсе быуат башында һәм аҙағында улар ултыраҡ тормошҡа күскән. Тәүгеләрҙән булып Әсей, Урсай, Тымытыҡ, Күктәке ауылдары барлыҡҡа килгән. Әммә халыҡ хәтере буйынса һәр ауылдың да ҡағыҙға теркәлгәнгә тиклемгә тарихы бар. Biz şecerelerin, Tuygil'de avlunun tarihini öğreniriz. Hem andağı predaniylar boyunca тоже Şыңғысхан үткән безнең авыл кырыйыннан дип язылган. Әби бабайлар сөйләп калдырган преданиялар буенча инде. И шуларның гаскәрләреннән калган кайбер кешеләр утырып калганнар дип. Шыңғысхан заманнарыннан безнең авыл бар дип киләләр инде Туйгилделәр. Монда менә Туйгилде белән Әлкәй, менә алар бер полоса булып бара менә. Ана моннан китәсең икән, анда Туйгилде уже. То есть Төлкеш Шыңғысханның внугы бер Төлке исемле булган. Бар аның тарихта уже шәҗәрәсендә бар Төлке исемле. Бәлки менә шул Төлке яу булып моннан чабып үтеп киткәндер дә, халыкның нинде шушы урыннар Төлке чапкан урыннар дип аталгандыр дип дигән минем уйларым бар тоже. Миләүшә Закирова үҙе Әлкәй ауылынан, Бөгөлмәлә йәшәй. Әлкәй тарихын яҙғанда күп ауылдарҙың, шулай уҡ күп шәхестәрҙең яҙмышына юлыҡтыҡ ди ул. Безнең ярты авылда менә башҡортлар дип язылган. Миләүшә ул үзе дә аның йырак бабасы башҡорт дип язылган. Ул турында белмидер иде ул. Үзем дә белә идем, бабайның мулла икәнен белә идем. Мулла бабай, әбиләр авыстай булган дип сөйлиләр иде инде. Шул мулла бабамның мин, мәсәлән, Урсайдан килгәнен архивтан таптым. Юрмий волостендә урнашкач бит инде ул шул башҡортларның җирләре булгандыр инде. Аннан соң монда типтәрләр килгән. Монда соңрак метрикалар, документларда уже типтерская команданың уже айырым, башҡорт командасының айырым уже ревизкалары икегә бүленеп языла. Менә баштагы 1700 елларда анда Башкирцы дип язылган. Башкирцы дип язылган ревизский сказкаларда. Һәм анда менә иң беренче списокта торган бер Ишмәмәтов дигән, Бикбау Ишмәмәтов дигән иң беренче списокта тора, беренче булып Әлкәй кешесе дигәндәй бит. Әлкәй кешесе, менә Әлкәй бит инде ул тагын бер инде үземнең фаразлавым инде Бөгелмә белән бер тирә вакытта туры оешкан ул Әлкәй, Бөгелмә шәһәре белән, Бөгелмә бистәсе белән. Ул вакытта Бөгелмә тоже авыл дип аталган, аның исеме Ишмөхәмәтовка булган. Бөгелмәнең исеме Ишмөхәмәтовка авылы булган. Һәм менә Ишмәмәтнең бәлки берәр улы Бикбау Ишметов, ул менә бәлки ул менә шул Ишмәмәтнең берәр улы булгандыр дигән менә шундый ниләр инде. Хәҙерге Татарстандың Әлмәт районы Кисеүсат ауылында тыуған Ризаетдин Фәхретдинов заманында үҙ ҡулдары менән шәжәрә төҙөгән. Унда ул барлыҡ бабаларының да исемдәрен теүәл атай һәм милләтен шәжәрәлә башҡорт дип күрһәтә. Тимәк, Татарстан башҡорттарының шәжәрә эшләү тәжрибәһе күптән килә. Бөгөлмә генә түгел, Татарстанның көньяк көнчыгышы, менә Башкирияның бер өлеше, авыллар, нәсел тарихларын өйрәнеп, күп кенә ачышлар, кызыклы ачышлар ясарга туры килде. Менә Бөгөлмәдә яшәүче Мытыгуллин Хамза Фахрулович безнең бар, ул җитәкче булып эшли, Балкыш дигән җәмгыятьтә. Ул үзенең менә кем икәнлеген, нинди нәселдән икәнлеген белмидер. Мин арга әйттем, Хамза Фахрулович, булай булмый, әйдәгез, сезнең нәселегезне өйрәнеп карыйк, кемнәр булып чыгар дип. Менә ни гаҗәп, менә без аны өйрәнеп киттек. Документлар табылды, Хамза Фахрулович безнең Риза Фахретдиннең әтисе ягыннан туганы булып чыкты. Ул аны белмичә яшәде, менә гомер буе. Йөрмиләр, алар күчмә халык. Һәм бу төбәкләрдә төп халык булгачтан, алар
көтүчүлүк белән шөгыльләнгәнгә дә күрә, алар елга буйларында урнашылганнар һәм елга үзәнлекләре аларга көтү көтәр өчен бик уңайлы фактор булып торган. Һәм шуңа күрә аларның авыллары Урсай, Тымыттык, Сарлы, Сөйүндүкләр Ык елгасы буенда урнашкан дип уйлыйм, минем фикерим буенча. Әни минем Урсай, күрше Урсай авылыннан, мин инде уйлап берим шушы йөрмиләрдәндер дип, чыккандыр дип. Әни мәрхүмә хәзерге вакытта беләдер үзенең 8 буынын беләдер. Может инде кем белә? Барып карасаң, моны гайбәтләр нәселенә барып төшәтәндер. Әти инде мөслим якларыннан, баланың авылыннан, ул да үзенең 6 буынга кадәр нин беләдер. Юрмыйдар башкорттың иҗтимагый сәяси тормышында кайнап яшәгән. Әлкәйдәр Ирке Аллагыватов җитәкчелегендә Акай Батыр явында катнаша һәм үз йөрдәрен яклап батша властарына каршы сыга. Ата-бабалары нәдер иткән җирдә улар әле лә лаеклы дөнья көтә. Тапшырыбыздың иң көтіп алынған мәліне келіп еттік. Skype бәйләнештә бүгін Үзбәкстандың башкалаһында яшәүсе Нәйлә Салихова. Ул сыгышы менән Иен-Сура районынан. Һаумыгыз, Нәйлә апай, һез нисек Үзбәкстанга барып сыктыгыз? Атамны төрмәгә алгач, безне конфисковали. Өебездән кудылар. Потом пришлось ехать на родину Әсәмне. Әсәмнән атаһы булган генерал-губернатор борынгы вакытта Үзбекстанда башкирен военный Неплюйский кадетский корпуста укыган, потом битергәч аны җибәргәннәр Үзбекстанга. Әсәм нитте дә ике баласын иртәрәк җибәргән иде Үзбекстанга укысыннар анда дип. Соңнан безне җидедә төнне каштык. Станция Дубиновкада Максимка, наверное, поезд булгандыр. Ничә ай килдек Ташкентка. Атайгыздың артабанғы язмышы нисек булды? Мин бит Крупскаяны күрдем. Мин күрдем Сталинны күрдем. Сталин белән һөйләшкәнмен. Миңа 5 яшь иде, наверное. Сталин мине итәгенә утыртты да, мине урысча яман гына һөйләйдем. Соңнан әйттем: "Дядя, отпустите моего папу." Ул итәгенә утыртты меня, коробка конфетлар бирде. Обязательно отпущу папу диде. И һүдендә торды. Кайтып безгә свидание да бирмәйделәр атам белән. Только Сталинга элендек, Сталин разрешение бирде. Атам шунда, Беломор каналда, осужденныйлар шунда иде. Без шунда пропуска белән бардык, инде безне җибәрделәр. Свиданиедә булганыбызда 1-2 көн калганда Сталинның приказы бар: отпустить Пикбова, Юнуса, Юлбарсовича домой. И һүдендә тордым. Сит мөхиттә яшәп нисегрәк туган телдә һаклап калдыгыз? Bütün тормышым буенча башкача һөйләшәйдем. Үзбекчә дә беләмен, татарча да беләмен, и по-немецки, и по-русски. Ил тыныслангандан һуң туган авылыгызга кайтканыгыз булдымы? Авылга кайткым килмәде. Потому что һәммәсе миңа яман күз белән карый иделәр. Син брак народа кызы дип. Ул вакыйгалардан һуң байтак кына вакыт үткән, Башкортстанга кайтып төпләнергә уегыз юкмы? Мин Башкирияга барганда президентыбызга кергән идем. Миңа өйемне кайтарып бирегез, мин киләмен. Балаларыма күрсәтәмен родинамны, туган җиремне. Президент әйтте: "Сиңа җир бирәбез, пожалуйста, строй." Хәзер мин инде 80-гә җитеп, нинди акчага строй итәмен. Әгәр дә миңа өй бирсәләр, мин кайтыр идем балаларым белән. Нәйлә апай, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Һау булыгыз.
Хөрмәтле тамашасылар, ошының менән тапшыруыбыз тамам. Тәкъдим теләктәрегезде әле экранда күренгән электрон адреска яки Өфөләге 251-7392 телефонына шылтыратып еткерергә мөмкин. Бынан тыш Башкорттар Һыдык ТВ Skype адресы эшләй. Тапшыруды әзерләүче иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау булығыҙ, донъяны башҡортса ҡарағыҙ.